Җәмәгать, бүген 5нче хисап сессиясенә килеп җиттек, Аллага шөкер. Илгиз Максумович рәхмәт җаусын безне каршы ала. Эш прямо урамнан. Башлыйбыз. Карап барыгыз безнең видеоларны. Квартирный зайдем с благоустройством, сделаем парковки, обустроим детские площадки и оставим после себя красивую территорию и удобную для Başka xaridni isteyen sadıklara bilesim kile. Bu bir nişesiz bilesim kile. Рәхмәт бик зур, Илгиз Максумович. Хәерле көннәр, сезне күргәнгә бик шатмын. Хәзер газета басмау турайды. Анда нәрсәләр генә юк. Теге сары прессада чыга торган әйберләр дә күп. Шуның өчен укыгыз. Безнең социаль челтәрләрне поддержать итә торган кеше бар монда, арагызда. Айгөл, кил монда, кил бәбкәчем. Менә аның хәтле күп укый торган кеше сезнең алга юктымы? Синдә үткән балачакларыбыз, үсмер чаклар яшьлек еллары, күңелләргә җуелмаслык булып, алды туган якның җырлары. Авылымның урамнарына күпме мәхәббәтләре сыйган, сагындырып кайтыр гази җирен, туган авылы.